Көкмараға қорқынышсызлық лабораториясы күшмә комплексы келді. Қызғылт соры түстегі автобус республика юллары оша өте һәм балаларына yol йөрү кагыйдәләренә өйрәтә. Биредә балалар өчен нинди биремнәр һәм этаплар әзерләнгән? Бу хакта киләсе язмада. Быел Нораткай лагерына yol итәргә Татарстанның күп кенә районнарыннан балалар килгән. Алар өчен монда файдалы һәм шул ук вакытта кызыклы программа әзерләнгән. Куркынычсызлык лабораториясы кызгылт сары төстәге автобусы да аларга кунакка килде. Автобус лаборатории безопасности и мобильный учебный. Куркынычсызлык лабораториясы мобиль укыту белем бирү комплексы. Ул юл хәрәкәте куркынычсызлыгы буенча профилактик чаралар оештырырга һәм үткәрергә мөмкинлек бирә. Бу чара ябык биналарда да, ачык биналарда да уза ала. Куркынычсызлык лабораториясы 3 ел элек бөтен Татарстан буйлап сәяхәт итә башлады. Бу вакыт эчендә чарада 20 меңнән артык бала катнашкан. Алар өчен берничә нокта әзерлиләр. Бу юл хәрәкәте кагыйдәсе темасына башваткычлар, киләчәк шәһәре иҗады йөреше, велосипедта һәм самокатта фигуралы йөрү. Когда я катаюсь на самокате, нужно соблюдать. Мин самокатта йөргәндә махсус юл хәрәкәте кагыйдәләрен сакларга тырышам. Мәсәлән, юлны аркылыга чыкканда самокаттан төшәм, як-ягыма карап, машина юклыгына инанып җыяу барам. Чараны оештыручыларга Манзарас урта мәктәбенең яшь юл хәрәкәте инспекторлары да ярдәмгә килде. Аларның берсе Данил Ильин. Ул инде 3 ел дәвамында яшь юл хәрәкәте инспекторы булып тора. Я уже начал понимать, какие есть виды знаков и что. Мин инде нинди юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәргә кирәклеген аңлый башладым. Үзем белгәннәрне башкаларга да сөйләргә тырышам. Гаиләм белән бүлешәм, шулай ук дусларыма да сөйлим. Куркынычсызлык лабораториясы автобусы өчен киләсе тукталышлар Биектау, Яшелүзән һәм Апас районнары булачак. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов, Татарстан яңалыклары өчен Күкмара районыннан.